MTV. Исәнмесез, дуслар, шоу-бизнес яңалыклары белән танышыр шак җитте. Әйдәгез шоу-бизнесны башлыйк. Бүгенге тапшыруда Илсия Бәдретдинова татар җырларыннан баш тарта, Фазыл Әхмәтов авылга яшәргә күченеп киткән, Зәйнәп Фәрхетдинова кайчан дәү әни булачак, Чәчкә Сахалинда краплар тота, Эльмира Нагимова белән Руслан Кәрәметдинов балалар бүлешә. Илсия Бәдретдинова татар җырларына хыянәт итә. Поп-эстрададан читләшеп, этностильгә өстенлек бирә башлаган җырчыбыз. Һәм бу гади мавыгу гына түгел. Бәдретдинова киләсе сезонда Тулаем концерт программасын әнә шул этностиль белән бәйләргә уйлый. Күңелем шуңа тарта, шул юнәлештә эшләп карыйсым килә дип елмайды ул. Әйтергә кирәк, ялан аяклы мех костюмлы Бәдретдинова бандасы шактый текә күренә. Тәүге яңалыкны җырчы түзәрлек булсаң гына дип аталган композицияга төшерелгән клипта күрсәтәчәк. Зур түземсезлек белән режиссер белән съемка көнен көтәбез, дип бүлеште ул. Илсия әлеге җырына клибын да TNT Production белән төшермәкче. Әлегә әйдәгез аларның моңарчы төшерелгән «Мин генәме шулай ялгышкан» җырын карап үтик. Бүтән кеше шәһәр мегаполисларда яшәргә омтылган 21 гасырда Ришат Фазыләхмәтов Казанны бөтенләйгә калдырып, туган авылына яшәргә кайтып киткән. Күпләр белә, моңлы тавыш иясе чыгышы белән Мария Эл Республикасындагы Алашай авылыннан. Әллә шәһәр ыгы-зыгысыннан туеп, илһам эзләп, әллә башка сәбәпләрме? Анысы безгә караңгы. Тик бер нәрсә ачык. Кая гына яшәсәң дә татар тамашачысына синең моңлы җырлар бик кирәк, Ришат. Югалма. Işını gül boyunda ösken Talda sayrar kuşlar tavışır Yürek yarasına deva ezler Tuğan yakka kaydı barışır Tığlar işini gül boyunda ösken Talda sayrar kuşlar tavışır Yürek yarasına deva ezler Туган якка кайтып барышыр. Эстраданың йөзек кашы Зәйнәп Фәрхетдинова шушы көннәрдә туган ягы Үзбәкстанда булып кайтты. Күпләр Зәйнәп ханымны азнакай кызы дип белә. Тик менә чынлыкта ул 67 елның 17 августында Үзбәкстанның Ташкент өлкәсендә туа. Кабатламас темпераменты бәлки нәкъ менә аның туган яклары белән бәйледер дә. Үзенең сәяхәтен җырчыбыз Instagram аккаунтында да җиткереп торды. Әлегә дә баягы шул аккаунтта Зәйнәп ханым бәләкәй кызчык белән фото да куйды. И китте комментарийлар. Сезгә дәвәни булу килешә дип язды тамашачы. Тамашачы әйтер дә ул. Ә без менә Зәйнәп ханымны олы улы Булатның фикерен белик. Әнигә дәвәни булу килешә дип әйтәләр. Булар белән фотоларны күргәч особенно. Ләкин бу хәл тиз арада булыр дип уйламыйм. Әлегә мин үзем иҗатым белән шөгыльләнәм, Акбулат исеме астында чыгышларымны ясыйм. Билгеле миңа әни янәшәдә булырга тиешле кыз синең хөрмәт итәргә, үзеңне поддерживать итәргә тиеш. Үзеңә ошаса шул җитә дип әйтә. Әдәү әни итәргә ашыкма, улым, ди. Сүз уңаеннан егет үзе дә әти-әнисенең юлын дәвам итеп җырлый. Тик ул сәхнәгә Акбулат псевдонимы белән чыга. Balanlar, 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 yürekte, bәгырдә балалар. Balanlar, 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 yürekte, bәгырдә балалар. Татар эстрадасының атказанган балыкчысы Рамил Шарапов турында без сезгә инде сөйләгән идек. Бүген исә эстрада балыкчылары рубрикасын дәвам итеп, сезне яңа балыкчы, автор башкаручы Чәчкә белән таныштырырбыз. Чәчкә балык Каиракка Сахалинга ук киткән. Барган, күргән һәм краб тоткан. Тотып кына калмаган, Instagramга видео да керткән. Ышанмый, хәлегез юк хәзер. Кадерле дуслар, безнең Чәчкә краб тотты. Карагыз әле. Ине яхшы көн, әле алда,
Бакырда баяк булып уфукларда. Эльмира Нагыймова белән Руслан Керамудинов балалар бүлешә. Хәзер алар бары тик уртак концертларда гына күрешә. Эльмира кызы Ясмина белән авылда, Руслан улы Камил белән шәһәрдә икән. Камил садикта бер кыз белән дуслашты. Хәзер аны авылда тотып булмый. Мине кайнана дип йөргән Эльмира Нагыймовага ачуым килде әле булай булгач. Бу яңалыкны кызым Ләйләгә ничек җиткерәсе булыр? Ә хәзер даими рубрикабызга килеп җиттек. Ул да булса TMTV Production командасы төшергән шәп клип. Рифат Зарипов белән TMTV Production командасының бу инде 3нче уртак клиплары. Кычыткан чыпчыгы үземнеке бөтенләйгә җырларына уңышлы төшерелгән клиплардан соң җырчы кабат TMTV Production белән эшләргә булган. 1000 кат ишеткәнче бер кат күр ди безнең халык. Тизерны бергә карыйк. Yalqınında məxəbətin yanım diriləb Yarattırdın qaşıq ettin minin işləb Yıllarımı da yerim seni yerim küzüləb Barı sindip yaşayırəm Сез атна буе көткән репортажга да вакыт килеп җитте ниһаят. Кызу матур көннәрдән файдаланып калыйм дип, репортерыбыз Дамир Зиннатуллин Ризат һәм Зинира Рамазановларны викбординг белән шөгыльләнергә алып барган. Әйдәгез бергә карыйк. Ошаса, бәлки сез дә барырсыз. Сәлам дуслар, шоу-без командасы бүген Провода исемле вейк паркка килде. Һәм минем янәшәмдә TMTV премиясе лауреатлары, гомумән популяр артистлар, ул да булса Ризат һәм Зинира Рамазановлар. Исәнмесез? Минем белән исәнләшмисезме? Дамир. Без бүген алар белән вейкбордларда йөриячәкбез һәм инде алдагы минутларда иң кызык моментларны карарсыз. Гаиләсенә башта сезгә кичкенә генә близ сораштыру үткәрәсем килә. Ризатның иң начар гадәте. Бик ышана кешегә. Так, машинасын вакытында җумый. Һәм ой гизәгә артык менә нәрсә дип әйтим инде. Йомшак, ие. Зинера нинди ул? Зинера туры сүзле. Кая барганын белә. Кайчан кайтачагында белә. Салават Гүзәлем яисә Асу Азат Фазлыевлар. Икесе дә. Берсен генә сөйләргә кирәк. Менә минемчә икесе дә. Менә берсен генә сөйләр, кайсы якынрак? Мин сөйлим Алсу белән Гүзәлем. Азат белән Салават. Аңлашылды. Ризатка зрәюктан кычкырганың булдымы? Барды инде. Менә миңа бирә кирәк. Бу сорауны. Ризат аена ничә сум акча кирәк? Күп булса да җитә, но мин акчаны ничек дип әйтим, Саннар кирәк. кысып тотам. Ну, квартплаталарын шуасаң 30-40 мең. Зинера, матурлык өчен иң кыйбатлы процедура нәрсә иде ул? Ничә сумлык иде? Ничә сумлык иде? Хәтерләмим, Ризат ясады бит. Көндәлек түгел, но айга бер 2-3 мәртәбә массаж ясыйм, аннары ул миңа ясый. Безнең будильник бар. 5 минут шуны карап торабыз да, 5 минуттан соң сразу Зинера миңа ясый. Мен сиңа, мен миңа дип атала. Акчасын безнең ой гизә җыеп бара. Ризатка сорау булырга тиеш хәзер. Ризат, сиңа бирелгән иң кыйбатлы бүләк. Иң кыйммәтле бүләк Зинера соңын менә минем яратам хачапури пешереп бирде.
мында теге иң кыйммәтле дип инде син Минем ничек өчен ул жанны, ул минем өчен пешергән юк, пешерде, шул миңа кыйммәт. Материаль яктан түгел, миңа аның карата ничек дип әйтсәк, отношениесе, яратуы, Ие. хөрмәте. Ризаттан туйганың бармы? Кайчан туясың? Кайчан туям микән соң? Юк алай, әле. Инде бу сораудан дип. Тойдым инде бу сораудан. Гомумән әлеге спорт төре белән сез танышмак күргәнегез бармы? Син әйткәч башта уйлаган идем, катерда йөрисең булыр дип, ләкин монда килгәч беренче Миндә тапкыр күрәм. күргәнем- Әйе, үземә дә күргәнем юк. кызык. Ду җегетләргә әйткән идем, кая барасың? Әйтәм, менә шундый суда yüзәргә барам. О, бездә барабыз әле, давайте yüзәрдән карагач дип шуңа күрә бик кызыксындылар. Бик ашкынып килдек. Мында экстримы әз генә булса да бар. Гомумән экстримлы спортны яратасызмы? Мин гомумән ничек дип әйтим, кызу йөрим. Шуңа экстримгадыр санарым инде аны теге. Кызу дип инде ничек дип әйтергә теге үзем генә булганда гәрә балалар Шашкалар. багында. Әйе, шуңа күрә теге минем өчен экстрим бар әзрәк кенә тормышта кирәк. Ә нинди спорт төрө сезгә якын? Кайсысын үз итәсез? Миңа мәктәптә укыганда шу иде волейбол. Сиңа? Мин футбол. Мин вратарь итеп куялар, конечно. Егетләр белән уйный идеңме син? Иә, егетләр белән уйный идек. Безнең мәктәп безнең өйгә якын гына. Кичкырын менә идек, уйный идек. Гомумән гаилә белән нинди булса спорт төрө белән махсус шөгыльләнәсезме? Бармы андый? Фитнес. Фитнеска йөрергә тырышабыз. Фитнеска йөрергә тырышабыз. Чөнки теге сәхнә кешесе бар, матур булырга тиеш. Үзебезне кулга алып, Нинди булса рекорд бармы менә сезнең гаиләдә? Мин менә шул бер ай эчендә анда 30-40 Ризат инде, Ризат өйләнгәндә ул тазарак иде инде рекордта. Мин теге үзем үзгәрим дә шикелле инде, но барыбер дә тонусты үзең тоторга кирәк өчен йөрим. Ә Ризат инде безнең күпкә ябыкты менә, аның минемчә рекорд инде ул. ничә килограмм, ничә күпме вакытка? 81-гә калдым 4 ай эчендә. Моңа син ярдәм итең ничек булса да. Әлбәттә. Әлбәттә. Психологик яктан кирәк. Ризат, менә моны әз генә куып кара да, монсын ашамассың, яме иртәгә ашарсың. Ул беләсең шундый рәхәт ул. Инде әз генә дип. Булды инде, ашама, всё. Давай менә әз генә куып кара дагын. Всё, шулай. И шуны әз генә кабасың дагын, аннан да тәмле ашаган ризык юк Бик шикелле. балы ярата Ризат, шуңа күрә инде. Мин бер үземә бер торт ашап бетерәм менә. Ашлар булай бит. Хәзер андый гадәт юкмы? Хәзер юк инде. Хәзер әзрәк кенә шама дигән нәрсә бар дигән. Ну, андый заманда бетте инде. Ризат, ничек хәлләр? Ризат абзыйга булышырга кирәк минемчә. Ничек хәлләр? Хәлләр изге. Су тәмгә ничек? Тәме нинди? Су тәменә тәмләнең. Менә теге нәрсә өстерәп алып китә. Теге бердә скейтбордта йөргән булмагач, авыррак. Монда өйрәнеп башта скейтбордта йөрергә кирәк. Аннары гына шомарасың. Ардыңмы? Лучше концерт куям, бер 8 концерт. Менә Татмос ТВ телеканалы алып баручыларын шулай әкренләп үзебез яныбызга алып киләбез. Я, сөйләп җибәр. Ничек? Хәлбәттә батып уйланып торам төн берсендә. Аркада ятып торам, эштә ятып торам. Су астына китә башладым. Аягына уртарасын. Ничек соң су йоттыңмы? Су тәмле. Субханалла, суын йоттым Аллаһка шөкер. Вейкбордларда йөргәнне безнең карап торды провода Вейк паркының администраторы Кристина. Кристина, оцените нас. В общем, как мы катались, понравилось ли вам и какие рекомендации? Ну, разумеется, на первый раз у вас все довольно хорошо получилось, то есть поехать у вас получилось. Вот. Дальше нужно будет работать над стойкой, чтобы это выглядело еще и красиво. Вот. И чтобы вам было легче кататься. Но на первый раз, разумеется, у вас достойные успехи. Ризат получает приглашение еще. Покататься, разумеется. То есть, Научите. разумеется. И прыгать, и со слайдеров. Все, что хотите. Спасибо, рәхмәт бик зур. Гомумән нинди яңалыкларыгыз бар? Нәрсәләр белән янып йөрисез? Нәрсә ватасыз? Нәрсә җимерәсез? Сөйләп җибәрегез. Бүгенге көндә ял итәбез дисәк була. Нинди бер май аенда депрессия булып алды.
ничәдер 6 ай концертлар белән булгач, өйдә булу. Ничектер теге күңел каядыр ашкана дип әйтәм, соң инде дөнья туктап калган шикелле. Үзебез аңлыйбыз бит инде, барыбер әзрәк ял кирәк инде, безнең төркемдә ял итә егетләр, кызлар. Но Ничектер без аны бары җиңеп, зинер белән әкренеп кенә шушы семья халәтенә кайттык. Яңа программа әзерлибез. Менә яңа җырлар, ни Башкортстанга чыгып китәбез көз көне, Себердә булабыз, Биримдә булабыз, шуңа күрә чит регионнар Себергә чакырдылар менә. Шул концертларга әзерләнеп, ничектер иҗатта инде безнең эшебез менә Башкортстанга кайтасы әзрәк пешәнгә булышырга, шул кызыбызны яңа балалар бакчасына күчердек. Алар өчен әйләндерәсе була яңа балалар бакчасына. Шул Аллага шөкер. Быел сезнең өчен авыр период дип әйтикме соң инде ничектер теге күп эшләнде, күп эшләр эшләнде. Ял итәргә куябызга барасызмы соң? Әлегесә уйлаган юк. Но Сез теге инде барырга кирәк, ял итәргә кирәктер дип инде. Сәламәтлек өчен дә дип, бәлкем берәр Кара диңгез тирәсе булыр микән соң, безнең Ярак китмичә генә. Дус кызы бар Сочида, күчтә хәзер шунда. Бәлкем шунда барып кайтырбыз. Кунакка чакыра идегез, дип килегез кунакка дип, бәлки шунда барып кайтырбыз алар. Бәлки шунда концертта куеп кайтырсыз. Кеше җыелса киләбез. Ял итә кайтабыз ай. Бик шәп булыр ел. Барлыгы бу сезонда ничә концерт куйдыгыз? Барлыгы 268 концерт булды якынча. Аллага шөкер дип уйлыйбыз. Шуңа күрә исән сау гына эшләп чыктык бу сезонда. Заллар һәр вакытта тулы идеме, яисә төрле заллар бар идеме? Әйтегез әле. Төрле җире бар. Төрле вакытлар булды. Каядыр 100 кеше, каядыр 300 кеше, ләкин без инде 100 кеше дик. Каядыр 200 кеше, без каяты күпме кеше җыелса да барыбер шушы залларда куйдык. Чөнки теге килгән тамашачыга килгәнгә гаеп түгел бит инде. Шуңа күрә без инде бөтен бу куйган җирләрдә концертны куярга тырыштык. Иң әз санлы концерт ул да булса 100 кеше белән инде, әйме? Яисә тагын да әзрәк булырга мөмкинме? Сезонны башлаганда 30 кешегә дә куйдык, 42 кешегә дә куйдык. Шуңа күрә теге монда әз дип әйтеп булмый, аның бөтенесе тамашачы хәзер. Минуска китәм дип яңадан җыенып кайтып китмисез инде. Анда әйбер юк. Киттек инде без минуска киткән вакытлар булды. Ул төркемдәге җегетләргә, кызларга эшләргә кирәк. Безнең төркемдә Аллага шөкер теге берсе дә каршы килмәде. Әйдәгез җегетләр, килдек бит инде, әйдәгез дип инде алар да аңлыйлар. Аллага шөкер. Аларга рәхмәт. Теге хәлгә кирип һәр вакытта да алар теге авыр вакытта булыштылар. Шуңа күрә без аларга бик зур рәхмәтле җегетләргә, кызларга. Алар безнекеләр рәхмәт аларга. Финанс яктан ничегрәк уңышлар булды? Күпме акча эшләдегез? Ой, мин теге Мен санда язып барасыңдыр дип уйлыйм мин. Язып битеп барган юк инде. Ул беләсең удан бер эшлисең дә кире менә ул бит артистның да чыгымы күп. Автобуска зурак автобус алырга кирәк. Рекламалар биреп, ипотеканы түләп, ашарга булса дигән. Шуңа күрә ут таралырга кирәк. Утыганың чыгымы күп инде. Мин теге моны хәтле акча эшләм дип тә кычкырып әйтәсем килми. Ул җегетләргә бөтенесенә хезмәт хакы түләргә кирәк. Менә ул бит теге артистның алар күрәләр. Менә зал шул хәтле җыелган. Анда 300 акча эшләдем ди. Алар белмиләр. Җырны сатып алырга кирәк, яздырырга кирәк, аранжировкасын эшләтергә кирәк, ротацияны тыңлатырга бирергә кирәк, костюмын тектерергә кирәк, клипларын төшерергә, клипны күрсәтергә акча түләргә кирәк, группадагы эшләгәнгә түләргә кирәк, аренданы түләргә кирәк, артистны ашатырга кирәк, кундырырга кирәк, кассирский түләргә кирәк, кундырырга кирәк. Ул менә бер артист инде удырысың әйткәндә бүгенге көндә үз көчең белән барып, бөтенесе менә синнән бөтенесе шул хәтле кеше теге таләп итә. Шуңа күрә мин теге әйтмәсәм менә ул күренә ул шулай. Без кайда юк шунда рәхәт дип җырлар бит. Шуның шикелле без кайда юк шунда рәхәт шикелле генә тыелу гына. Һәр эшнең үз авырлыгы. Ләкин без зарланмыйбыз инде, ул безнең яратып эшләгән эш. Шушы эшне без сайлаганбыз икән инде, Аллага шөкер. Теге безгә шушым белән гаилә белән бирелгәнбез икән. Аллага шөкер дип, булгана шөкер дип эшлибез. Дуслар әзәйәме? Алар безнең артык андый күптә булмады. Безнең менә теге бергә эшләгән дусларыбыз инде гаилә дусларыбыз да Кемнәр белән менә аралашасың бүгенге көндә сәхнәдә? Шулар белән инде бергә эшләгән дуслар. Без инде теге үзебезнең кеше ял иткәндә безнең эш вакыты була. Кайсы вакытта туган көннәргә, бәйрәмнәргә кайталмыйбыз. Элекеге дуслар белән аралашып булмый. Без бит инде кеше Кәлиләрме, буламы? Була. Нишләп син миңа звонить итмисең диләр, син үзгәрдең теге. Зазвездился. Йолдызланып киттең диләр инде. Андый нәрсәдә генә әйтүчләр бар. Монда мин аңлатам инде. Мәйтәм брат, йолдызлану түгел. Без кайтып керебез мәйтәм менә безнең өстә күпме эш, группаны тотырга,
аларны ашатырга мәйтәм, концертларны билгеләргә үзе бит администратор эш көннән-көн күбәя, шуңа күрә мин бары инде теге буш вакыт булса, теге минем 1-2 дус бар, авылдагы алар белән шатырап сөйләшергә тырышам. Хәзер инде аңлый башладылар шулай бер аңлаткач, Аллага шөкер. Карап торам, машинагызны да алмаштыргансыз. Нинди марка, ничә сум? Машина Тәгәрмәчле. 4 тәгәрмәчле, аппак, тегесен Зинирадан сорамады. 4 тәгәрмәчле, аппак, тегесендә аппагы түләдек, тегесен кредитын түләп бетереп, яңадан кредитка кереп, менә алдык. Юлда йөрергә өчен ышанычлы машина кирәк. Ни өчен тегесен алмаштырырга булдыгыз? Тузды 450 мең километр йөрде инде. 4 ел, юк, 5 ел йөрдек без 5 ул ел йөрдек. машинада. Саллыракмы, яхшыракмы? Кыйбатракмы? Димәсем, юк. Кия дигән машина шуңа күрә. Җайлы миңа рәхәт безгә ашады. Безгә бит инде юлда иң мөһиме көнтен юлда йөрибез, безгә нык машина кирәк. Гомумән мин теге ничек дип әйтим, без инде шундыйрак Зиңер белән тормыш политикасы теге нинди зур машинада йөреп, Крутой дип булмаса, уңайлы булсын, җайлы рәхәт булсын. булсын. Син бүгенге көндә шуң белән эшлисең икән, Эш аты диләр бездә шул шикелле. безопасность теге, минем өчен безопасность та мөһим, балалар белән группа белән йөргәч. Ярый, гаиләдән нинди яңалыклар бар? Кызыгыз яңа садикка йөри башлаган дисез. Гаиләдә ничек дамыр? Бер-беребезгә теге яшәгән саен ярак аша барасың дип әйтүем инде. Ничектер теге нинди адымларны элек мин яши башлаганда бер үзең генә кабул итә башлаган булсам, хәзер инде Зиңер белән киңәшләшәбез. Менә моны ничек эшләргә икән, теге эшләргә икән. Шул Аллага шөкер, яши тормышны итәсең. Бала Айгизә үсеп килә, баланы күбрәк сөйләшәбез инде. Кара Айгизә шулай дип әйтте. Айгизә менә байтып бер-беребезгә. Вакыты менә бар нәрсәне аңлый ул хәзер. Әйе, беләсе килә бар нәрсәне аңлый ул. Ул безне бик бер-беребезгә көнләшә. Вообще көнләшә, без инде бергә утырырга да тиеш түгел ятырга. Вообще сүздә юк. Зиңер миңа матурым, миңа теге савытны гына алып бирә дисә, "Әни, син матурым" дип миңа әйттеңме? Йөгереп чыга инде ул тегендә булса, бүтән башка бүлмәдә булса. Мин Зиңерга матурым Әни, дип син миңа матурым дип әйттеңме дип йөгереп чыга Зиңерга инде. матурым дип әйтсәм, Айгизә инде, "Әти, син миңа әйттеңме?" Әйтәм, "Син әйттем, кызым, син әйттем." Караз әле шундый көнче булгач, көнләшкәч, Алла бирсә тагын бер бала алып кайтырга уйласагыз, ничек булыр икән ул? Балалар ярата, Аллага шөкер, менә кичкенә балаларны да күрсә, сразу уйный, алар белән кызыксына. Мин менә балалар булса, Алла бирсә, иптәш булса, мин теге үзе дә рәхәт булыр дип уйлыйм. Иптәш булыр. Узган елны TMTV Production белән төшергән клипта сез беразны шаккатырып алдыгыз һәм Дөрестән дә Рамазановлар гаиләсендә бәби булырга тиеш дип уйладым мин хәтта үземдә. Бу чынга ашырмы икән уйлыйсызмы моның турында, яисә беренче урында эшме әлегә? Беренче урында әлбәттә теге эш дип әйтә алмыйм, чөнки гаилә ул бала бит инде үз бәхете белән туа. Шуңа күрә без инде Алла бирсә, мин концертларда әйтәм инде, без моның өстендә эшлибез дип. Без моның өстендә эшлибез. Ләкин күпмегә сузылыр. Ләкин әле Ходай кулында барса да, Алла бирсә үз бәхете белән, үз саулыгы белән тусын булыр Алла бирсә. Безнең иртә без башлана, тәмле шәй һәм кыйммактан. Бүген дә сине йокыңнан кыймак исе уяткан. Җаным дибез исемнәрне, онытып күптәннән. Көнебез шулай башлана, бер бәтикә үткәннән. Ничә ел бергә яшисез? 6 ел була менә Алла бирсә, Сентябрьнең безнең 23-ндә 6 ел әйләнешүебезгә. 22-сендә. Менә монда елмаеп матур гына минем белән сөйләшеп утырасыз, әйме? Гомумән гел алай булмыйдыр инде, әйме? Ничек әйтик? Әрләшеп, аерылышуга, менә шундый ситуациялар булганы бармы ул? Бөтенләй бер матур бармы минемчә? Юк, тормышта төрле вакыты була. Бетте. Ләкин алай теге аерылышу андый нәрсә туласа калсын. Безнең әйткәнчә булсак тагын Тиз суна бер 5 минутка барады ул безнең. Шуңа күрә мин гомумән мин Зиңерга да үземдә шуны аңладым. 3 көнлек дөнья бүген бар итә, кеше иртәгә юк дигәндәй. Ходай безгә шушы көнне биргән икән, син яшисең икән, аны матур яшәсең. Нәрсәгә менә миңа дустым әйтә берәү, мин ди хатын белән тавышсам ди диванда ашырга чыкмыйча ди, үзем ашырга пешеп ятам ди, шулай менә теге сөйләшмичә ди, инде бер атналар буе сөйләшмичә йөрибез ди. Или хатыннар әйтәләр анда киемнәрен жудырмыйм, ашарга пешермим, тавык савытларын юмыйм дип мин шаккатып барып торам. Ничек? Мин үзем дә теге кеше белән аралашмый тора алмыйм теге. Ничек инде ул сөйләшмисең бер өйдә яшәп, Алла сакласын, Ходай күрсәтмәсен. Менә яшь гаиләләрдә, гомумән гаиләләрдә барлыкка килә торган әйбер, хыянәт нәрсәдән барлыкка килә икән? Ничек уйлыйсыз, сезнең фикерне ишетәсем килә?
Нәрсәдән барлыкка килә дип теге Алла сакласын, әле андый нәрсәне күргән юк, күрергә язмасын. Ризатның күзләренә карап әйт. Bu teге хыянат дигән җырны язарга биргән сорау булды. Хыянат дигән җырдан соң. Булмадымы дип. Хыянат мин әйтәм берсен икән, хыянат нәрсәдән килеп чыга, аралар сугыну микән инде ул. Аралар сугуңа килеп чыга Мин микән азгынлык хыянат. дип тә уйлыйм. Кайбер шундый кешеләр була бит, азгынлык та бардыр. Бәлки. Ә сезнең мөнәсәбәтләргә килгәндә бер-берегезне тикшереп торасызмы? Кем яза икән монда, нәрсәләр яза икән? Телефоннарда парольләр, монда бармактагы отпечаткалар. Юк. Юк, безнең теге ничек дип әйтик инде, Кергә кергән фото безнең көзге янда шунда томбада тора, тора шунда. безнең теге любой мин алай тикшеренеп итеп алай теге. Бер нинди кызык ситуация барлыкка килгән юкмы? Язалар бит инде, Ризатка да, сиңа да, сезнең фанатлар, сезнең тыңлаучылар. Була, язалар. Мин сине яратам. Мин синнән бәби телем дип язучы бар дагым бар. Ниндидер теге өлкән апайлар инде андыйларга инде нәрсә әйтергә инде. Ризат камчы шалтыратты, бер апайың шалтырата. Син яратам дип алып кыстасыннан. Без гастрольдә идек инде, без Булат Шарипов без белән эшли, Илдар Ямалиев. Инде аптырагач Ризат аларга телефонны бирә. Ризат әйтеп тә карый. Әйдә мин Зинера белән бергә киләм ди. Юк, икәү килмәгез инде диттек. Үзеңне кил инде ди. Үзеңне кил инде. Барабыз әле яңарак кына мәйданда Зинер белән җырлак тагын. Эй бер бала биендә рәхәтләнеп. Һәм әйтәм кил әле монда. Әйдә, сиңа күчтән эшпирим әлегәним. Микрофон тотта. Әти дип миңа кычкырып оттан бер шака алдым. Мин нишергә белим, Зинер миңа карый теге. Халык көлә, мәш китереп. Оказывается, теге. Шулай тол әтисен Әтисен чакырган булган икән. Мин әтине кертә торам. Икән шикелле килеп чыкты инде. Мин дә аптырап киттем әйтәм. Кара бәләкәй бала әти дип миңа кочаклап алды боттан. Ойлансаң була инде. Эх, янымда сине бар янымда, сөю белән тулы күңелләр. Булган икән булганы бәхеткә, без яраткан аппак сиреңнәр. Эх, янымда сине бар янымда, сөю белән тулы күңелләр. Булган икән булганы бәхеткә, без яраткан аппак сиреңнәр. Разал менә һәр вакытта да күрәм, аралашканда да әйтәсез, Айдар абый дисез. Ул кем ул сезнең? Спонсормы, җырларыгызның авторы икәнен дә беләм инде. Нефтяной магнат. Бәлки шулайдыр да. Юк. Мин башта үзем генә бит юморист буларак. Шундый авыр вакыт булды, сәхнәдән китергәдер инде дип. Чөнки мин ир буларак тормышны әйтәм сәхнә белән алып барып булмый, заводка бер акая эшкә Мин бала белән кирәк. декретта утырам. Зинер өйдә. Шуннан Зинерның укытучысы звонит, әйдә ди, дуэтный җырчы бар, әзди концертка Уфага килегез әле ди. Айдар абыйга звонит, әйтәм, Айдар абый бер җыр булмасмы икән, шуны дуэтный дим. Их ди, инем шәп җыр бар инде ди. Әйдә, менә Зинерга җавап карагыз әле ди. Шуны яздырып карадык, Адил инде Хамзин аранжировканы эшләп бирде тиз арада. Шушы җыр радиоларда китә башлады. Мин радиоларга бирдек инде, сорый башладылар. Кем җырлый бу җырны, кем җырлый бу җырны? Мин әле ул вакытта теге хит җыр дигән нәрсәне бик аңламыйм. Шуннан шушы җырлар Айдар абыйның үзенә дә кызык булып китте. Без инде бергә менә шулай эшли башладык. Бүгенге көндә 2 җыр. Бүгенге көндә безнең менә 3нче альбом чыга. Безнең инде бөтен җырларыбызның авторы, безнең продюсерыбыз дип әйтик. Безнең һәрбер җырларда әйтеләсе сүз, аранжировкада һәр нәрсә киңәшләнә. Бөтен нәрсә аның аша, аның иләге аша, үтә Айдар абыйның. Ничек сәхнәдә үзеңне даже тотарга, сөйләргә. Теге шуңа күрә безнең инде теге без шушы 3 трио дип әйтик инде. Айдар абый әйтә, менә яңа программаны без күрешәбез, Гөлнар апа, дүртебез сөйләшәбез. Менә бу елда шушындай җырлар, без җырлар теге бии торганнар инем күбрәк, давай әзрәк лирика кертик дип. Шулай сөйләшәбез. Бүгенге көндә без инде бик зур рәхмәтлебез, чөнки ничек дип әйтим. Үзенә сәхнәгә бастырган кеше. Аякка бастырган кеше, чыгарган кеше. Аңа нинди файда, финанс яктан файда, яисә мораль. Ул әйтте, мин ди Ризат ди, үзенә сүз куйдым ди, мин буларны сәхнәгә чыгара алам микән дип ди. Үзенә сынау куйды инде дөресен әйткәндә, мин менә шуны үтә алырмын микән дип. И ул сездән бер тиен акча алмый һәр вакытта. Яисә җырлар өчен сез түлисез инде. Җырлар өчен әлбәттә теге ул хезмәт шундый, аның бит хезмәт ул тик торганнан гына. Аның да гаиләсе Аның да дигәндә. гаиләсе бар. Буламы шундый очраклар? Ул бит инде сезгә генә язмый, башка артистларга да яза, гомумән дуэтларга да, гомумән солистларга да. Теге менә бу җырны миңа биргән булса иде дип. Шулай. Юк, чөнки башта беренче язылган җыр бар. Яшерим атырып. Яшерим түгел, безгә тыңлата. Энем ди, менә шундый җыр язылды. Ул белә инде, безгә нинди направление, ул безгә үзе бер направление бирде, бер стиль дип әйтик индеме. Ул уже теге безнең андый алай уйлап. Андый направлениедә җыр туса, обязательно энем менә шундый җыр язым, тыңлап кара инде, безгә әйтә инде ул. Безгә әйтә. Безгә калдырмый, Аллага шөкер. Рәхмәт Айдар абый.
Үз йөрәк дип сабырлыклар табып кына Сусап яшим карашыңа, тавышыңа Өметсізге сөйлерде бәхет екен Біреулерге насип түгел анысы да Син икән ул гомеремә сөяр кешем Син икән уяндырышым, көйдерышем Моңлар булып урын салдың йөрәгемдә Син икән ул берәүгә Гомумән сездә артистларга карата көнләшү хисе бар микән? Көнләшү. Көнләшү беләсең? Кара көнләшү дип әйтмим. Әйтмәсәм яна, беләсеңме, карау. Менә кеше ничек эшли. Чагыштырабыз. Сәхнәдә үзен ничек тота, киенү. Ул бит үрнәк ала белергә кирәк. Ул бит тенденция дип әйтик инде бүгенге көндә. Шуңа күрә Ул кирәк әле ярый алар күпләр, менә без артистлар ярыйбыз, күп без. Ярый шулай чагыштырырга кешеләр бар. Болай булса без артта калыр, кара, без генә монда шәп дип. Дөрестән дә бездән дә матур җырлаган дуэтлар бар. Бездән дә матур җырлаган солистлар да бар, матур киенгән. Карыйсың Ризатка, әнә кара ничек матур киенгәннәр, әнә кара ничек җырлары матур. Әлбәттә, бер-береңнән карап шулай эшлисең Шуңа инде. күрә ул теге конкуренция булырга тиеш ул. Шулай эшләргә Шуңа бер дәрт бирә ул, Без әйме? чиратыбызда менә нинди матур паролы безнең дуэт җырчылар бар, яшьләр бөтенесен хөрмәт итәбез. Сез менә һәрвакытта да гади. Мин карап торам аралашу да, гомумән минем белән аралашу да гади. Ул гадилек шоу бизнеста кирәк микән соң? Беләсеңме? Яисә сез гади түгелме? Кирәк вакытта бераз кырысрак та буласызмы? Әле гадилек кешене бозганы юк бит. Теге мин әйтим менә без менә артистлар була, менә мәсәлән зур премияларда анда мин инде теге яшь җырчылар була бит. Беләсем килә, мин телевизордан карыйм. Мәйтәм сәлам брат, син шулаймы? Сәлам. Мин консерваториядә укыйм. Китте дә барды. Мәйтәм, нәрсәгә сорадым мин теге мин үземчә киләм. Шуннан шушы гадилек уйлап та куям, мәйтәм, киләсе калмагандыр инде үзең яшәгәнә. Ава дисәң аралашасы килә. Әллә ул яхшы кешедер теге. Мин гомумән аралашучан кеше, без теге Эштән яхшы кеше буларга машлык кыланып кына йөргән может. Шуңа күрә теге без инде борыныңны шимә шиләгеләр диләр андый кешегә теге. Шундый мәкаль бар. Шуңа күрә гади булган сайын кеше сиңа тартылардыр дип белим. Үзең дә менә син дә гади кеше, без дә сиңа тартылабыз бит. Безнең окружениедә бит андый мактанчыклар юк, шуңа күрә Мактанчыклар белән гомумән аралашмыйсыз. Андыйлар бармы соң? Татарстан арасында. Бар инде бар, әлбәттә, төрле кеше бар. Теге исемләп әйтеп булмый. Аралашасың инде үзеңә генә киртләп куясың, теге ул бит кеше белән кайсыздыр. Аралашасың, мин шундый сүзләрне ишеткәнем бар. Миңа даже килеп менә дуслар да әйткәннәре бар. Кара, Зинира Рамазановна ирләнгән дип әйтәләр. Менә бик зазвездилась. Нәрсәдән ул чыга? Менә шушы даже солянкалар дип әйтик инде, концертларда менә гримеркада мин бик кешеләр белән, бик кызлар белән теге аралашмыйм түгел. Теге төрле вакытлы төрле әйберләр сөйләшүең бар бит инде. Мин куркам берәр кеше турында бер нәрсә теге ялгыш кына әйтергә, нәрсә төрле кеше була бит. Якын үзенә йөрәгенә алган кеше була. Не то теге дөрес сүзне әйтмәскә дип тә куркам. Аннары теге мин яратым кешегә кушылып сөйләшергә, менә гыйбат сөйләргә. И шундый сөйләшмәгән кешеләрне кайбер кешеләр яратмыйлар бит. Бергә сөйләшеп утырсаң, ай, кызы шулай бит, кит аннан дип. Аннары син теге нирәк булып каласың инде. Сезнең барысы да әкрен генә яхшы бара. Иҗади эшләр шулай эскә күтәрелеп китсә, акча әкрен генә яхшы гына керә башласа, нинди булса да бизнес ачырга теләк бармы? Уйламыйсызмы аның турында? Бизнес дип теге уйлаган юк әле, безнең әле төп шушы сәнгать. Син яхшы бара дисең дә, аның теге тыштан яхшы күренә, аның эченә кирип китсәң, төрле вакытлар булырга мөмкин, шуңа күрә үз өстендә эшләргә кирәк. Сен сол булсын инде барсы. Туйган чаклар буладыр инде. Нәрсәдән? Гомумән менә эштән арыган чаклар буламы? Юк. Алай булса уже эшләп булмый. Юк. Алай булырга түгел. Яраткан эш бит бу, Аллага шөкер. Шуңа күрә мин ничек дип әйтим, минем фирмада эшли, авылда. Мине ял иттерергә барып киләм дә фирмага ни өчен эшләп әзрәк көрәк тотып карагач, әйтәм, менә бөтен артистка әзрәк көрәк тоттырып карарга кирәк икән. Фирмада җиргә төшергә. Шуңа күрә авыл хезмәтен күреп үскәч, мин беләм эшнең нинди авырлыгы юк. Заводтамы, идән юучы апаеңнармы менә безгә концертка киләләр. Шуңа күрә син теге әйтәсең, 100 мең, ничә мең дип андый бәя түгел. Һәр кешенең шул гади крестьянда син җырларга чакыра, кешенең хәленә керә белергә кирәк. Безгә әйтәләр икән, Ризат, менә ул кем буш икәнбез, пожалуйста, шундый яратабыз инде, бит кешенең ихласлыгын сизәсең. Әйтәм, бездән бүләк булсын. Менә теләчегә кайттык та җырлап килдек. Гади кешеләр бушка теге. Шуңа күрә күңел халәтеннән дигән нәрсә бар.
Алайса Рамазановлар хәзер безнең экраннарга карап, тамашачыларга мөрәҗәгать итәргә була. Теләкләрегезне җиткерегез. Беренчедән бик зур рәхмәт Татмус ТВ телеканалына безне менә һәрдаим шулай тамашачылар белән очраштырып торганыгыз өчен. Чөнки артист өчен, җырчы өчен телевидение ул тамашачы белән күпер. Шушы бәйләнешне ныклап тотасыз. Бик зур рәхмәт сезгә. Без инде сезне һәрвакыт карыйбыз. Яратабыз сезне һәрвакытта. Иртәме кичме безнең TMTV тора. Зур рәхмәт иң әлбәттә олы тамашачыларыбызга, телевизор каршында утыручы һәммә барчагызга да безгә ышанганыгыз өчен. Без сезнең ышанычыгызны акларбыз. Сез Рәхмәт. булмасагыз, без булмасык. Безнең концертларыбызга килгәнегезгә шулай инде очрашып торырга язсын. Дуслар, Рамазановлар белән без бүген вейкбордларда йөрдек, батутларда сикердек, гомумән күңел ачтык һәм инде аралаштык. Шадым үзегезгә. О, вообще кайф. Зинага вообще шады. Килегез, күрегез. Бик шады. Менә рәхәт булып китте, җиңеләйеп китте. Адреналин. 1-2 килограмм наверное ябыкканмын дагындыр, шуңа күрә рәхмәт чакыруыгызга бик шәп булды Дамир. Молодец. Үзегезгә килгәнгезгә. Киләсе очрашуларга кадәр пока-пока. Вакытында сау бул дип әйтә белсәң, тормыш сине сәлам дип елмаерда яңа очрашу белән бүләкләр диләр бит. Шуңа күрә үз миссиямны тулысынча үтәп, мин Ландыш Нимаҗанова сезнең белән сау булашам. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр «Мейкап-ателье» – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам, так как каждая профессия требует постоянного роста. Помимо профессионалов, в нашей студии каждый сможет найти что-то для себя. Профессиональная декоративная косметика и косметика по уходу за волосами, руками и ногами. Услуги салона красоты. Наша студия – это наш второй дом, поэтому мы стараемся поддерживать семейную атмосферу и каждому гостю передавать наше тепло и заботу.